Эфирда хабарлар программасы «Исәнмесез?» Сейшәмбе көн вакыйгалары белән таныштырабыз. Студияда мин Аделия Бұрханова. Бүгін 15 октябрь халыкара Октаяклылар көне. Зей Соқырлар җәмгыяте әгъзалары бу уңайдан үзәк китапханәдә очрашты. Күз авыруыннан интегүчеләргә теләктәшлек белдерү, аларның бер төрле тормышларын җанландырып җибәрү максатында оештырыла ул. Рухи кешеләре нык сәләтләре шиксез аларның халыкара Октаяклылар көнендә Соқырлар җәмгыяте вәкилләре күркәм чарага җыелды. Менә 23 ел инде Мария Костюченко күзләрен ачарайган кешеләргә яңа тормышка күнегергә ярдәм итә. День белой трости – это не праздник, это день мы напоминаем о себе, о существовании людей с физическими ограничениями. Мы также живем, как и другие. Бүгенге көндә җәмгыятьтә 258 кеше исәптә тора, шуның 36-сы бөтенләй күрү бәхетеннән мәхрүм. Аларның күбесе инде озак еллар авырулары белән көрәшергә мәҗбүр булса да, тормыштан иям табып яшиләр. Без бик теләп киләбез бу мероприятиегә. Чөнки без монда үзебезнең иптәшләр белән күрешәбез, аларның хәл-әхвәлләрен сорашабыз, бергә ял итәбез, күңел ачабыз. Библиотека безнең өчен бөтен шартларны тудыра. Зәйдә Соқырлар җәмгыяте 27 ел элек оеша бу дәврдә күпме кешегә яңа тормышка ияләнергә ярдәм ителгән. Иң әһәмиятлесе ул очрашу, аралашу булып тора. Очрашу барышында юбилейларын билгеләп үтүчеләрне тәбрикләп, изге теләкләр теләделәр. Тату гаилә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чыгышлары өлкәннәрне тагын да сөендерде. Энергетик мәдәният сарае артистлары музыкаль номерларын бүләк иттеләр. Аделия Бұрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә ялганып бара. Быелгы көз чын мәгънәсендә кыр эшләрендә төгәлләргә мөмкинлек бирә. Аграрийлар көннәр бозылганчы дип шикәр чөгендерен алалар. Икенче хуҗалыкта тракторлар көзге чәчүгә чыккан. Орлыкка кукурuz суктыру эше дә тулы көченә бара. Эш барышын без дә күреп кайттык. Зегра фермасы кырларында техника тавышы, комбайннар 3нче көн орлыкка кукурuz суктыралар. Хуҗалыкта орлык өчен бу культураны 900 гектарда үстергәннәр. 4 комбайн киләнгән, аларга махсус җайланмалар урнаштырылган. Ел бер төкләр җитешкән. Уразай бик яхшы. Бүген 2нче көн эшлибез. Комбайннар 4, зерноны чыгарып барабыз. Машиналар бөтенесе организованы. Бөтен нәрсә тәртиптә. Кукурuz өчен ел яхшы килде бу ел дип белгечләр, гектарыннан 60 центнер уңыш чыга. Авыл хуҗалык хезмәтчәннәре дә һава торышлары уңай торганда югалтуларсыз җыеп алуны максат итеп куя. Агрофирма механизаторы Нәфис Гайнетдинов кырда 6нчы сезон эшли. Урожай буенча урожай әйбәт, Аллага шөкер. Алла берсә без потерь исән-сау гына җыеп чыгарга планлаштырабыз. Бу эшкә беренчеләрдән булып Зегра фирмасы кереште. Калган хуҗалыклар да әкренләп кушылачак. Уңышны КАМАЗ машиналары Чаллы элеваторына ташый. Зей кырларында орлыкка кукурuz 1468 гектар мәйданда үстерелгән. Аделия Бұрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зей эшләре эштә дә сынатмый, иҗатта да алдынгы. Нәкъ менә шундыйларны республика күләм безнең заман фестивале берләштерә. Райондан яклаган команда үзләренең югары һөнәри дәрәҗәләрен бәйгенең төбәк этабында җиңү яулап исбатлады. Алар хакында тулырак киләсе видео язмада. 11-12 октябрьдә Чаллы шәһәрендә «Наше время» безнең заман эшче яшьләрнең 12-нче телевизион республика иҗат фестивале төбәк туры үтте. Анда Зейнең башкарма комитет командасы һәр номинациядә җиңүләр яулады. Музыка, вокал ансамбльләр, музыка кеше форма, хореография һәм дан минуты номинацияләрендә Зейлеләр беренче урыннарны алды. Шулай ук музыка төркемендә Дмитрий Иванов аерым башкаручы буларак 2нче урын алуга иреште. Нәтиҗәдә фестивальнең төбәк турында Зейлеләр гомум командалар арасында беренче урын яулады. Хәзер алар райондан Казанда 7-8 ноябрьдә узачак суперфиналда яклаячак. Православие динендәгеләр 14 октябрьдә Покров бәйрәмен билгеләп үттеләр. Уңыш җыеп алып, ямьле җәйләр белән хушлашканнан соң беренче булып уздырыла торган бәйрәм ул. Күзен уңышлар җыелгач, керәшен карындашларда Покров бәйрәме уздыру гадәте бүгенге көндә дә дәвам итә. Бу бәйрәмнең тарихы да 10нчы гасырга ук барып тоташа. Константинополь шәһәренә һөҗүм иткәннәр. Шул вакыт күктә изге Мария гәүдәсе күренгән. Ул шәһәрне мамык шәле белән каплаган. Шул мизгелдә шәһәр дошманнар күзеннән юк булган. Покровның исеме рус телендә Покров, шушы риваяткә нигезләнә ди этнографлар.
Покрау табынының түрендә камырдан ясалган тәм-томнар тора. Балан, кәбестә, кишер һәм башка яшелчә җимешләрдән пешерелгән пирог бәйрәмнең төп бизәге. Покрау якыннар, туганнар белән бергә үткәрелә. Бу көнне керәшеннәр чиркәүгә бара, яхшы теләкләр тели. Авыл халкы электән үк бу көнгә бакча кырлардагы барлык эшен бетереп куярга тырыша. Покрау көнне әле төш уртасына кадәр көз, ә төштән соң кыш башлана. Покрау үтте, кыш җитте дигән сүз дә шуңа бәйле. Заманалар үзгәрсә дә, агачтан ясалган эшләнмәләр үзенең зәвыгын югалтмый. Иске әйберләргә икенче сулы шырып, аларны яңарту максатыннан башланган шөгыль хәзер алар өчен керем чыганагына әйләнде. Ике тырыш ир-егет Зәйдә остаханә булдырып, үз эшләрен башлыйлар. Агачтан матурлык тудыручы осталар турында булыр киләсе сюжетыбыз. Алар һәр эшләнмәгә җан җылыларын кушып ясыйлар. Ике дус Марс Минниханов белән Петр Абдуллаев Зәйдә остаханә булдырып агачлан матурлык тудыралар. Осталарны агач эшенә булган кызыксыну һәм хөрмәт берләштерә. Мавыгудан башланып киткән эш егетләр өчен табышлы бизнеска әверелә. Как увлечение. Да и сейчас, в принципе, как увлечение, приходишь сюда пораньше чем-нибудь заняться. Вот. Приносят какие-то вещи там под реставрацию, с этого тоже начинали, там стулья, столы. Вот, как бы. Потом появился ЧПУ станок, с ЧПУ станком работали, минажницы выполняли, всякие виды. Төрле йорт җиһазлары, ишекләр, сандыклар ясыйлар. Бүгенге көндә популяр булган тәм-томнар өчен савыт минажницалар, шампурлар өчен тартма, бокалларга кадәр бар. Сделано из дуба, как бы все, что есть, вот какие отходы вот бывают. Петли деревянные из бука сделал. Ну, вместе вот делаем. Бук, карагач, красная ольха, дуб. Эшләрен күрше-тирә шәһәрләрдән генә түгел, Башкортстан, Ерак, Хабаровск якларыннан ук сорап киләләр. Марс Минниханов һөнәре буенча пешекче-кондитер, ә агач эше җаныма ял һәм тынычлык бирә ди ул. Когда работаешь с деревом, это больше всего успокаивает, скажем так. Нужно же любить свою работу, ценить чужой труд. Вот. Ну, как говорил Конфуций, найди себе работу по душе, и тебе никогда в жизни больше не придется работать. Мы здесь не только работаем, мы здесь как бы работая отдыхаем. Күп эшне станоклар башкара бирде. Кисә, юна, аннары әзер эшләнмәне шомарта. 40 минутта бер бокалны ясап куялар. Пишется программа, закачивается в этот станок, и он непосредственно уже по вашей программе, по вашим чертежам вырезает необходимые изделия. Күбрәк нарат һәм алма агач белән эшлиләр. Юкә, корыч агач, кызыл зирек, бук агачларын кулланалар. Элек-электән нык, чыдам саналган имән агачыннан ясалган әйберләр гомер буе хезмәт итә ала ди осталар. Шул рәвешле алар күркәм эшләнмәләр ясап, башкаларга матурлык өләшәләр. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйфыклар һәм Новый Зай район газеталарына 2025 елның 1нче ярты еллыгына язылу дәвам итә. Район яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам, яхшы кәеф һәм күңелле кичләр сезгә.